Тапшыруның алдагы котлау сәламен Пенза өлкәсе Кузнецк шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең матур туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Улибеков Гаяз Сабит улы каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Зугра Абдрахит кызы, балалары кызы Галия кияве Рафаэль, кызы Гүзәл кияве Камил, оныклары Айрат, Юлия һәм Лилия котлап җылы теләкләрен җиткерергә ашыгалар. Сөекле кешем 1959 елның карлы-буранлы гыйнвар аенда Ульяновск өлкәсе Зур Ширкли авылында якты дөньяга аваз сала. Язмыш җилләре аңа туган яклардан ерак китеп, Саратов өлкәсе Вольск шәһәрендә минем белән бергә инде 41 ел гомер сөрергә язган булган. Әле үткән елны гына, кайда тукмагың, шунда сукмагың дигәндәй, балаларга якынрак булыр өчен Пенза өлкәсенә күчеп кайттык. Җир шарының кайсы төбәгенә генә барырга туры килмәсен, мин бер дә уйламыйча, акылым белән бергә бара алам. Чөнки аның ышанычлы җилкәләре гомер буе безне саклап та, яклап та яшәтте. Бергә яшәү дәврендә безне тагы да бәхетле кылып, бер артлы ике татлы кызларыбыз тудылар. Әтиләре алар өчендә олы хәрефтән фәрештә була алды. Бүгенге көндә инде кызларыбыз хыялларны чынга ашырып, улларыбыз сыман бик кадерле булган кияүләребезне дә гаилә әгъзалары иттеләр. Иң олы байлыгыбыз ул безнең оныклар. Алардан да кадерлерәк бер кем юк. Кадерлем, гомере буе бер-берегезне аңлап, яратып һәм хөрмәт итеп яшәвебезгә мин бик шат. Хәзер инде артыбызга борылып карасак, анда бик матур көннәр калган. Ә бәхетебез булып, газиз оныкларның әби-бабай дип дәшүе тора. Алда да безгә синең белән аларның һәрбер казанышларына шатланып, кайгы-хәсрәт күрмичә яшәргә, тигезлектә, мәхәббәттә насыйплар кылсын. Әле кичә генә кебек иде, егет һәм кыз булып йөргәннәр. 41 ел элек тормыш башлап, уртак оябызны үргәннәр. Әле генә ике балабызның нәни, матур, елак чаклары, гомерләрнең төрле көне була, кара вакытлары, аклары. Тормышыбыз алга барсын диеп, тау күчерә алтын кулларың. Ничә мең чакрымга сузылгандыр гаиләң өчен үткән юлларың. Таләпчән син, ләкин киң күңелле, кешеләргә ярдәм итәсең. Кирәк чакта туганнарыңа да бик тиз генә барып җитәсең. Хатын диеп барысын эшлисең син. Кызым диеп үлеп китәсең. Мохтаҗларга син битараф түгел, өлкәннәрне хөрмәт итәсең. Яратасың өйдә өстәлләрнең тәм-том белән тулып торуын, кунакларның табын артларында кызык-мызык гапләр коруын. Уен көлке тормыш девизыңа, яшәү рәвешеңә әйләнгән. Син шат булсаң, мин дә бәхетлемен, чөнки чәчләр чәчкә бәйләнгән. Тәбрик итим әле кадерлемне, котлы булсын гомер бәйрәмең. Кабул итче сиңа багышланган шушы матур шигырь бәйләмен. Әле тагын бик озак еллар насыйп булсын парылап яшәргә. Картлык көнебездә бер-беребезгә бары хөрмәт белән дәшәргә. Әткәйбез, яраткан бабакайыбыз. Туган телебездә бәлки татлы сүзләр сиңа дип таба да алмабыз, чөнки күбрәге русча сөйләшергә ияләшкән. Тик нинди телдә генә булмасын, белсин, синнән дә якынрак, синнән дә кадерлерәк безнең өчен бу дөньяда кеше юктыр. Рәхмәт сиңа, саулыгыңны кызганмыйча безнең бар әйберебездә булсын дип эшләдең. Утыр әле әти, яннарыма. Үсеп җиттек инде, сизмәдең. Бер генә дә авыр миңа диеп уйларга да сәбәп бирмәдең. Синең хакта кырыштыр бу диеп уйлый идек бала чагымда. Армый идең, эштән кайтып та син уйный идең минем янымда. Бүген синең гүзәл туган көнең. Алда әле бәйрәм күп булыр. Алла бирсә синең бар хыялың чын тормышка ашыр һәм тулыр. Хөрмәтле Гаяз Сабитович, туган көнегез котлы булсын. Якыннарыгыз сайлаган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз.
сине